Hayırlı kеш. Соңғы бірнеше елда әлі үзебез хәлсезләндек, әлі вируслар усалланды, яңа көн туса, кайдадыр ниндидер яңа эпидемия куркынышы турында хәбәрләр килеп ирешә. Журналистлар махсус күпертеп язалар дияр идек, дәүләт органнары сүзләрен раслап тора бит. Соңгы очрак Кызамык шире. Мәскәү, Ленинград, Самара, Новосибирск өлкәләрендә бу диагноз куелган пациентлар саны кискен арту март уртасыннан күзәтелә. Әлеге онытылып барган шир һәм аңа каршы тору ысуллары турында студиябыз кунаклары белән сөйләшербез. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар, тапшыру дәвамында сез үз фикерегезне төймәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр килешү, кызыл килешмән билгесе. Иң беренче чиратта бу онытылып беткән, узган гасырларда калган кебек булган Корь, Кызамык дигән ширнең таралу сәбәпләре кызыксындыра һәм аны Роспотребнадзор башлыгы әйтеп узды, бу мигрантлар белән бәйле дип. Бу ни дәрәҗәдә дөрес икән, эпидемиолог буларак сездән сорап карыйсы килә. Дөрестән дә безгә күрше илләрдән кирүчеләргә ияреп килеп утырды микән Кызамык? Хәзерге вакытта инде Кызамык инфекциясе чит илләрдән кертелгән дип әйтә алабыз. Чөнки инде ул кешеләрнең, халыкның инде чит илләрдән керүе белән, безгә керүе белән бәйле. Чит илләрдә дигәндә без монда конкрет илләрне санап китәле. Бу Үзбәкстан, Таҗикстан турында сүз бара дип аңлыйбыз инде без үзебезчә. Әйе, хәзерге көндә инде без аларның чит илләрнең сәламәтлек саклау системасы турында берни әйтә алмыйбыз, без аны белмибез. Әмма ләкин аларда инде иммунопрофилактика буенча аларның эшләү дәрәҗәсе дип инде бик түбән дип әйтә алабыз, фаразлый алабыз инде. Айдар, бәлки без матбугат чаралары да буйыртып җибәрәдер, бәлки бу елда була торган хәл, елда була торган авырудыр. Әлбәттә, бүтән инфекциялар, бүтән йогышлы авырулар, алар бүген бу елны килеп чыгады, киләсе елга килеп чыкмый дигән сүз түгел. Шуңа күрә берникадәр бу коронавируска каршы көрәш вакытында, бигрәк тә әлеге эпидемия таралган вакытта масса күләм мәгълүмат чаралары, матбугат чаралары, әлбәттә, аларның игътибар үзәгендә бу эпидемия булды. Шунлыктан бүген әгәр дә теге яки бу очаг русча дип әйтәбез килеп чыга икән, бер яки ике кеше авырып киткән, моны инде куертып та күрсәтергә мөмкиннәр. Шуңа күрә бу бер яктан әйбәт, чөнки кешенең игътибары юнәлтелә. Нашу мәсьәләгә, димәк, ул вакцина турында уйларга мөмкин, яисә табибларга мөрәҗәгать итәргә мөмкин, билгеләрне искә төшерә, авыруның билгеләрен. Икенче яктан, әлеге күренеш ул бик яхшы түгел, чөнки кеше паникага бирелергә мөмкин. Менә бу теге куркыныч яны, ни эшләргә, кая барырга, ничегрәк дәваланырга, мин үләрмен дип уйларга мөмкин. Шуңа күрә, чөнки ковид безне нәрсәгә өйрәтте? Менә бу саклану чаралары булырга тиеш, ләкин менә бу соңгы арада бу саклану чаралары киметелде. Роспотребнадзор тарафыннан шул ук битлекләр юкка чыкты безнең шушы дистанцияләрдә. Бу очракта кимеде. Шуңа күрә кеше тагын кочакланыша башлады дигән инде шулай бит. Һәм онытмаска кирәк, Кызамык авыру инде безнең һава аша тарала. Һәм бу әлбәттә бик куркыныч. Бераз күпертсәң дә ул кадәр куркыныч булмастыр, чөнки Кызамык кадәр йогышлы ширне әле эзләп карарга кирәк. Ул аеруча тиз күчә бер кешедән икенче кешегә, ләкин аның булай үзлекләре буенча бик озак яши алмый дип беләм мин аны. Шулай да Кызамыкның үзенчәлекләре, үзлекләре турында да әйтеп булсак иде, ничек чамаларга була нәкъ менә шул элеккәнен турында. Беренчедән, Кызамык ул үткерле, йогышлы инфекцион кәсәл, инфекцион шир. Һәм ул һава аша үтә. Һәм аның белән фақат кешеләр генә ширли. Авыру кешедән төзү кешегә ул шир үтә. Шуны әйтеп китәсем килә, әгәр дә бүгенге көндәге булган эпидемиологик ситуациягә таянсак, ВОЗ тәкъдим итә, менә шуларга игътибар бирергә. Әгәр дә безгә менә приемга кергән авыруның температурасы 38 яки анардан да ашып 39 градус булса, әгәр дә аның күзләре авыру булса, конъюнктивит булса, инде ташма, әгәр дә инде сыйп булса, әгәр ютәл булса, тагын нәрсә булса инде хәлсезләнсә, бүгенге эпидемиологик ситуация буенча әгәр дә әлбәттә без Кызамык турында уйларга тиешбез. Авырудан әлбәттә сырыйбыз. Һәм аның документларына таянып беләбез,
Кайсы елларда вакцинациядан үткән микән? Бәлки үтмәгәндер. И давалу чараларны кулга алабыз әлбәттә. Монда бит инде саны китсәң, салкын тиюгә генә ошаган. Баш авырта, күздән яшага, ютәллисең, коры ютәлме ул әле югышмы? Коры ютәлдән башлап. Коры ютәлдән. Ютәлгә генә без таяна алмыйбыз. Беренче очередь анамнез, эпидемиологический анамнездан башлыйбыз. Кем белән очраштыгыз? Авырулар булдымы сезнең арагызда? Бәлки син инфекционный касал хастаханадан чыккансыңдыр. Бәлки анда кор белән, кызамык белән, авыручылар белән бергә ятып контактта булгансыз икән. Без бит беләбез бүгенге көндә шәһәребездә, инде республикабызда шул кызамык дигән чир пайда булды. Ул бар. Хастаханаларга балалар да кереп, вакцинасыз балалар, олылар да чирли башлады. Тиз иярәме бу авыру? Тиз иярәме? Бик тиз иярә. Кешедән кешегә менә грипп сыман. Грипптан инде кеше моның әзрәк иярү дигәндә ягыннан. Ләкин бик тиз кешедән кешегә авыру кешедән иярә. Мин дөрес аңласам, дип аерма шул кызыл тимгелләр топлар чыгуда бит инде, әйме? Әлбәттә, кызыл тимгелләр була. Ләкин бу кызамык чиренең излегүләре белән бик куркыныч. Излегүләр турында соңрак энцефалитлар, синуситлар кайсы вакытта үлем хәлгә дә китереше мөмкин. Шуңа күрә куркыныч диярлек бу. Менә Айдар әйтеп китте, без битлекләр турында оныта башладык. Бу чыннан да шулай. Пандемия вакытында инде битлек йөзебездән төшмәде. Аннары һәр вакыт кулны җуып тордык, гигиена турында уйладык. Бәлки менә шуның белән бәйледер корның артуы. Сез шулай уйламыйсызмы, табиб буларак? Юк, мин алай уйламыйм. Чөнки соңгы арада әти-әниләр балаларына вакытында вакцинация ясамыйлар. Мин шуның белән бәйләр идем. Ә менә ни өчен ясамыйлар? Нәрсә куркыта аларны? Һәм андый кешеләр, баш тартучылар алар күпме? Хәзерге вакытта күп. Күпшри, әйе. Ничек аңлатыларсың? Аларны мәҗбүр итеп буламы берәр ничек? Шалтыратып, сезнең вакытыгыз җитте, хәзер узып китә икән, сез бу балагызны саклый алмыйсыз дип әйтеп буламы аларга? Берәр йогынты ясап буламы? Юк, берничек тә без мәҗбүр итә алмыйбыз. Безнең кешенең үзенең хокукы бар сайларга. Эпидемиологтан сорыйга әле менә баш тартучылар арта дип беләбез. Ни өчен баш тарталар? Нәрсә белән аңлаталар алар моны? Әйе, хәзерге вакытта инде вакцинациядән баш тартучылар бик нык арта. Вакцинациядән баш тартучыларны без антипрививочниклар дип атыйбыз. Антипрививочниклар инде хәзерге заман антипрививочниклары, алар инде безнең интернет челтәрләрендә, интернеттан барлыкка килделәр. Аннан соң инде менә халыкның инде шушы вакцинациядән куркуның беренче төп сәбәпләре бар. Иң беренче инде менә күп кеше инде вакцина составында теркемеш бар дип уйлый. Теркемеш инде ул балаларның сәламәтлегенә бик нык начар йогынты ясый. Аннан соң инде менә дини карашлар бар, дини яктан. Шулай ук менә төрле кешенең киңәшләренә колак салу, мәсәлән, менә кемнеңдер дусты киңәш бирә вакцинаны ясатмаска, аннан соң инде менә кемнеңдер якын туганы, кемнеңдер ерак туганы, шулай киңәш биреп, шушы киңәшләргә колак салу, менә шушы вакцинациядан куркуга китерә дип әйтеп була инде. Шулай ук менә җәмгыятьнең роле дә бик зур. Мәсәлән, инде хәзерге заманда бит инде социаль челтәрләрдә төрле ата-аналар форумнары бар. Шушы ата-аналар форумнарында инде әлеге дә баягы шушы антипрививочниклар үзләренең фикерләрен белгертәләр, вакцинага каршы фикерләрен әйтәләр инде. Вакцина ярдәмендә, вакцинаны ясатканнан соң сәламәтлеккә зыян килгәннәрен дип фаразлыйлар инде. Вакцинация ясатканнан соң аларның авырулары барлыкка килгән кебек ышандыралар инде. Менә мәсәлән, мин үземнең дә бер мисал китереп китәсем килә инде. Күптән түгел генә шундый социаль челтәрләрдә бер ата-аналарның төркемендә инде бер яшь кенә әнинең үз фикерен белгертте. Ул вакцина составында агулы химикатлар бар дип әйтә, һәм шушы агулы химикатлар булганга күрә баласына
вакцина ясатмыйм дип әйтә инде. Сез аңа берәр нәрсә язып карадыгызмы? Аңа бүтән кешеләр язып карады. Алар бит инде менә антипрививочниклар, алар уже аларны бик авыр. Менә нинди эшләр Фикерләрне алып үзгәртергә. барасыз, Айдар, сез менә шундый карашлы кешеләр белән нинди аңлату эшләр һәм аның файдасы бармыдыр сездә? Айдар, гафу, менә сезгә сорау биргәнчә без бик шума барабыз. Миңа калса, бераз гына татарча әйткәндә лукавим кебек, Луиза. Син үзең ничә вакцинадан, прививкадан баш тарттың? Берсеннән дә тартмадым, бөтенесендә вакытында Сойлаган ясап. вакытта нәрсә сойладың? Сойладыңмы менә? Мондый булсаң, безнеке булсын, безнеке булмасын дигән сойлау булдымы? Анда бер генә булды, АКДСта ялгышмасам, чөнки аны бала чит ил вакцинасы ул, мин хәзер аның исемен хәтерләмим. Бала аны җиңелрәк кичерә, шуңа күрә менә шул вакцинага туктадык. Барлык вакциналарда вакытында ясату яклы мин, әни кеше буларак. Антипрививочниклары менә шул яга бар бит аның. Менә бу булса, ул аны авыр кичерә бала. Я шитилнеке кирәк, шитилнеке булмый икән, бөтенләй куймаска кирәк, ана дигән фикер бар. Һәм менә шуннан җайлап үсә башлый. Үземнең башымнан үткән әйбер, хатын белән хайран гына талаштык, тарткалаштык без ул темага. Ә минем гаилә серләренә без рекламадан соң төшенербез, яме җәмәгать. Эфирда Тояну нуктасы тапшыру без дәвам итәбез. Рекламага киткәнчә, Альберт, син вәгъдә биргән идең. Вакцина ясаттыгызмы, ясатмадыгызмы, шул сорауга җавап бирергә. Ясаттыгызмы инде? Ясатып чыктык, ләкин кичкенә кызга аның аллергияләре һәм башкалары булу сәбәпле кайберләрен кичектереп торырга киңәш иттеләр. Ләкин минем бик нык ишем пуша, шуңа күрә мин аны да әле артыграк әйбер дип саныйм. Ләкин бала кичкенә булу аркасында реакция нинди буласын әйтеп бетерә алмыйбыз дип табиблар үзләре әйткән аркасында гына ул кичектерелеп торды. Олысы белән без хайран бәхәсләштек хатын белән һәм мин контрольга алып дип әйтик инде, нәрсә укыйсың син, кемнәр сөйли сиңа анда, кайчаннан бирле дип хайран тикшергәлисе булды. Менә Альбертның хатыны кебек яшь әниләр белән нинди эш алып барасыз? Менә шундый сорау катлаулы дип әйтергә. Чөнки бу теге табиблар белән эшләүче массу күләм мәгълүмат чараларында эшләүче журналистлар өчен генә түгел. Бу тулаем кешенең менә шушы прививкаларга аларның мөнәсәбәте бу бер, икенче ышаныч булырга тиеш. Менә ни өчен без әйтәбез, Советлар Союзындагы булган сәламәтлек саклау тармагы иң югары дәрәҗәдәге, дөньядагы иң югары дәрәҗәдәге эшләүче сәламәтлек саклау тармагы булган дип. Чөнки аны сайлау мөмкинлеге булмаган. Сайлау мөмкинлеге булмаган. Бер, социаль чертәлләр булмаган. Ике. Интернет булмаган. Ләкин менә бу чаралар, алар барысы да кешенең файдасына эшләргә тиеш. Интернет, социаль челтәр, төркемнәр, әтәйләр арасында, үз арасында теге уңай яктан мөнәсәбәт булырга тиеш, фикер алышу булырга тиеш. Теге мин ясатмыйм, монда кемдер әйткән, кемдер каяндыр ишеткән шундый куркыныч яны икән, бу әлбәттә моны бит тикшерергә кирәк. Ә без журналистлар, минем фикеремчә, төп фикер нәрсәдә тора? Ул менә бу микрофонны һәм камераны әлбәттә табибка тапшыру. Чөнки табиб аңлатырга тиеш. Балалар табибы, өлкәннәр табибы, эпидемиологлар, йогышлы авырулар белән дәвалаучы табиблар, алар аңлату эшен алып барырга тиеш. Һәм бигрәк тә телевидение белән бер рәттән, матбугат чаралары белән бер рәттән ул интернетта анда эш алып барыла. Һәм әлбәттә комментарийлар, видео астындагы комментарийлар, андагы фикерләр, анда теге шәхси сообщениеларга карасак, андагы фикерләр, андагы беләсез, нәрсә генә язмыйлар. Мәсәлән, сез үзегезнең прививкаларыгыз белән менә кешеләрне үтерергә төп максат куйгансыз дип язучылар да бар. Баш санын көйләү дип. Илемтәгә керәсең, анда илемтәгә керәсең, һәм нәрүш әйтәләр бит инде, троллинг башлана. Сиңа аталар, син ат алмыйсың, чөнки син учреждениене тәкъдим итәсең, бу очракта син рәсми орган, алар сиңа пычрак татырга мөмкин, теләсәң язарга да мөмкин, ә син йомшак итеп, матур итеп аны ул кешене үз ягыңа, менә бу прививканы ясатырга икәнлеккә, син аны кайтарырга тиеш буласың. Җәмәгать, монда бер генә әйбер, гафу Айдар, безгә кирәк, дөресрәге хөкүмәткә кирәк булган вакытта нәрсәне дә булса, хәтта бер комментарий өчен җавапчылыкны китереп шәпү, ул 5 минут эше. Кайсы бер законнарны бездә 3 укылышта бер көн эчендә ярты сәгатьтә хәл итеп ташлыйлар.
Мондай очракларны беләбез, бу сер түгел. Ни өчен бүгенге көнгә кадәр сәламәтлек саклау өлкәсе турында нинди дә булса фейк мәгълүмат яки инде шушындый эпидемия яки әле үтеп бетмәгән пандемия турында, пандемия бит инде гадәттән тыш хәл булып тора, шундый шартларда ялган мәгълүмат тараткан өчен әле дә булса бернинди канунда юк. Монда бит инде бөтен тулы бер дәүләттәге җәмгыятьнең сәламәтлеге турында сүз бара. Ковид вакытында бер тапкыр без бергәләшеп карадык батлар сатучылар белән, ул темага бик яхшы кирип менеп атланганнар иде. Бернинди җавапчылык булмады прокуратурага язылса да. Хәзерге көндә менә теге нитеп кенә булса да, пыскап кына булса да, антипрививочникларның шул эшчәнлеге дәвам итә. Чипирование була икән, безне санап торачаклар икән. Аннан соң син бер кнопкага басалар да үләсең икән. Чөнки Альберт без сайлау мөмкинлеге булган илдә яшибез. Шуның белән аңлатырга буламы? Һәр кеше кайчан үләсе ирекле. Махсус бит календарь дибез. Менә бу сәламәтлек саклау тармагында, бигрәк тә менә педиатриядә йогышлы авырулар белән көрәшкән вакытта. Димәк, җавапчылыкка тартып булмый әле дә булса. Әлбәттә, ничек тартасың? Мәктәпкә алганда Әлбәттә, прокуратура бар, әлбәттә, менә хукук органнары бар, әлбәттә, язырга мөмкин, ләкин без орган буларак, мәсәлән, гадәти поликлиника яки хастахана булсын, шулай бит, без беренче чираттан без халык өчен, менә куштырнаклар эчендә дип әйтергә була, хезмәт күрсәтү. Менә ни өчен килеп чыга шулай? Ни өчен килеп чыга? Чөнки менә бу сәламәтлек саклау тармагын һәм мәгариф өлкәсен хезмәт күрсәтү өлкәсенә калдырдылар. Чөнки ни өчен кеше, мәсәлән, килә, менә ковид вакытында, мәсәлән, бер кичкенә мисал, мин ишеткән мисал булган. Пациент килә дә, менә сез миңа мондый түгел, тегендене ясарга тиешсез дип әйтә эпидемиологка. Чөнки заключение бирергә кирәк. Ни өчен сезгә? Менә сез миңа бит хезмәт күрсәтәсез. Ди пациент. Һәм миңа менә мондый вакцина кирәк. Безгә андый вакцина юк, чөнки ул безгә кайтартылмый. Менә мондый бар. Дәүләт тарафыннан тәкъдим ителгән һәм фәлән фәсмәтән. Юк, миңа тегенди кирәк. Һәм тавыш чыгара башлый. Бу инде гадәттән тыш хәлләр. Без гадәттә табибларга баш иеп кенә керәбез, баш иеп кенә чыгабыз. Әлбәттә, Луиза, баш ию бар, ләкин гомуми арттырып җибәрмә. Гомуми очракларны карасак, бу очракта хезмәт күрсәтү булып кала. Менә Гүзәл ханым нәсәйб әйтер, ләкин кешенең менә бу бер дә дөрес түгел, чөнки бу ярдәм күрсәтү, хезмәт күрсәтү түгел. Бу, мәсәлән, шул ашыгыч медицина ярдәме, хезмәте түгел бит. Вакцинага әйләнеп кайтык әле, прививкаларга әйләнеп кайтык әле. Балага бер тапкыр ясыйлар 1 яшендә, 6 яшендә, аннары ревакцинация. Олы яшьтәге кешеләр тынычлана ала, минем вакцина бар, мин хәзер кызамык белән авырмыйм дип. 35 яшькә кадәр ясала. 35 яшькә кадәр. Аннары? Аннары мәҗбүри түгел вакцина ясату, ләкин декретированный группада булган кешеләргә, мәсәлән, мәктәптә укытучыларга, балалар белән эшләүче инде тәрбиячеләргә, сәүдә өлкәсендә эшләгән кешеләргә мәҗбүри 55 яшькә кадәр. Ул ел сайын ясала булып чыга бит инде, әйме? Юк. Бер тапкырмы тагын? Бер тапкыр һәм икенчесе 3 айдан соң. Ревакцинациясы була инде тагын өстәмә. Бәлки минем тәнчекләр бардыр, менә аны каян белергә, бәлки миңа ясатырга да кирәк түгелдер. Беләсезме? Менә олы яшьтәге кешеләр, ничәнче елларга 67нче елларда безгә вакцина кирде, кызамыктан каршы. Аларга хәтле без барыбыз да ширләдек. Барыбыз да кызамык белән ширләдек. Һәм ширләгәннән соң иммунитет яхшы була. Чөнки кызамыкка каршы яхшы иммунитет тора һәм кеше ширләми. Ләкин вакцина кадалганнан соң, бүгенге менә эпидемиологик ситуация белән бәйләсәк, әлбәттә, беренче очередь шул иммунитетны тикшерергә кирәк. Нинди дәрәҗәдә калган икән вакцинадан соң. 60-67нче еллардан һәм бүгенге көнгә хәтле бит инде 2 мәртәбә вакцина кадала. Тумыштан бит 1 елда 6 елда бит. Әгәр кешенең ул вакцина турында документаль диләре булмаса, документлары булмаса, анарга барбер без вакцина язабыз. 2 мәртәбә вакцина олы кешеләргә, декретированный кешеләргә, медработниклар, укытучылар, пищевиклар, һәрбер кешедәге медицинский книжка булган кеше бит, булган кеше барысы да шул 2 мәртәбә вакцинадан үтәргә тиешләр. Әгәр дә инде
Менә мин ширләдем дим. Безнең хәзер медицина хезмәткәчләре барыбызга да инде мәҗбүри дисәң дә, чөнки без группа риска бит, шул вакцинасыз эштә утырырга мөмкинлек юк. Эшлисең икән, синдә прививкалар булырга тиеш. Мин әйтәм, мин ширләдем дисәм, ләкин минем документларым 62 елда ширләгән булсам, әгәр дә подтверждающий документларым юк, нишләргә? Иммунологик лабораториягә барып, канны тапшырабыз. Шунда антителаларны тикшерәбез. Әгәр дә саклаучы иммунитет шул кызамыкка каршы антителаларыбыз ни дәрәҗәсе яхшы булса, бу да димәк кызамык белән ширләвемне подтверждать итәбез. Димәк, миңа инде башка шул прививка ясаларга тиеш түгел. Мин ул шир белән ширләмәячәкмен. Ул лабораториягә барып йөргәнче, миңа калса ясатуын җиңелрәк. Инде акчаң булмаса, барасың да 2 мәртәбә кадатасың. Без бит элек бит инде аны бер тапкыр гына ясаганнар. Вакцинация гына ясый булганнар, элек шулай бит. Без электә элективиз 60-70 еллар турында әйтәбез, кая гарантия ул кызамыкның вирус бит инде улаймы? Аның теге үзгәрмәде, мутация узмады дигән без бит коронавирус буенча күрәбез. Өлгермиләр вакцинаны чыгарып. Ул вакциналар бездә яңартылган берәр варианты бар микән аның? Теге сойлап була дигән шикелле. Әллә команда шулмы ул? Бер кызамыкмы инде ул? Шул бер кызамык. Әйе, электән үк. Аллага шөкер, узак яшәсен, шул формасында гына, шул вакцинасы гына булып торсын инде. Шуңа күрә инде менә шул әйтәбез бит инде 1 яшьтә вакцинация, менә 6 яшьтә ревакцинация ясыйбыз дибез. Бүгенге көндә бердән-бер усул, ул теге кул юып, маска белән генә йөрүдә түгел, ул иң беренче чиратта вакциналарын булу. Һәм бу ширгә игътибар итү. Антитәнчекләрнең канда булуын тикшерү. Әгәр дә инде белмисең икән, карточкаң югалган икән, бу чиракта инде чыннан да Гүзәл ханым дөрес әйтте, тикшерергә, канны бирергә инде. Һәм тынычлап йөрергә. Да, на иммуноглобулин G бирергә. Иммуноглобулин G. Шуны тикшергез әле зинһар. Ул кешенең авырганмы яисә прививка ясатканмы турында әйтә ала инде. Кызамык кебек менә шулай онытылып барган, әмма барыбер бүгенге көндә куркынычлы булган тагын нинди авырулар бар, тагын нәрсәне искә алырга кирәк бүген. Русча теге балалар турында сөйләшкәндә Гүзәл ханым, сезгә мөрәҗәгать итәбез инде, сез тәҗрибәле табиб буларак. Яки без бит инде календар дип әйтәбез менә, ел дәвамында кирәкле, мәҗбүри булырга тиеш дигән вакциналар нәрсәләрне игътибарда тотырга кирәк. Инде олы кешеләрне алсаң, әлбәттә, һәрбер поликлиникада, һәрбер участковый врач белән медсестрада, һәрбер участкада менә карала дигән кешедә нинди вакциналар булырга тиеш. Гепатитка каршы, гепатит Б-га каршы 3 прививка булырга тиеш, әлбәттә. Булмаса, ул кешене чакырталар һәм прививканы ясаталар. Әгәр дифтерияга каршы бик йогышлы авыр шир, үлемгә китерә дигән шир, анарга каршы 10 елга бер прививка ясала. Без аны күзәтеп алабыз. Ул нәзарәттә һәрбер участковый врачта. Әгәр дә минем 10 елым үтте икән дифтерия прививкадан соң, әлбәттә чакыралам поликлиникага барып, мөрәҗәгать кылып, бушлый прививканы ясатам әлбәттә. Дифтериядан таш нәрсә тагын? Кызамыкка каршы әлбәттә декретированный контингентлар, врачлар, укытучылар, пищевиклар һәм башкалар 2 прививка булырга тиеш аларның медицинский книжкаларында. 2 әлбәттә. Шунарга особо инде ни? Шуларга карыйбыз инде. Тагын нинди прививканы әйтмәдем. Бүгенге көнгә клещевой энцефалиттан прививкалар ясыйбыз. Аллага шөкер, яхшы дәрәҗәдә бар ул һәрбер поликлиникада бушлый. Гриппка каршы әлбәттә һәр елны эпидемиологик сезон башланганчы кешеләргә ясыйбыз. Тагын менә шул основа. Бүгенге көндә менә көн кадагындагы дигән тема ул кызамыкка каршы дигән вакцина прививка һәм инде сезоны буенча якынлашып килгән толпанга каршы вакциналар барлыгын да онытмагыз. Энцефалитка дөресрәге. Шуңа күрә аң булып торыйк, медицина китапларыгыз, книжкаларыгыз әллә кайда шифонерларда тузанларып ята торгандыр, бер актарып карагыз әле җәмәгать. Мин дә шундый фикергә килдем Гүзәл ханымның сүзләреннән соң. Сәламәт булыйк, үзебезне авырый башлагач түгел, авырганчы үзебезгә игътибарлы булыйк дигән теләктә саубулашабыз. Таянырның да һәр вакыт бар, шуны онытмагыз.